Sen siz kızlarım neyine? Hayırlı işler var kızgada. Dev eneyimde bir küp bal kıbık demli sözler işitkende sevinçten yılmaya benim kızlar. Altınım de bir gelip ol yıkıdan uyata. Mındı sözünü işitkeşte kıminde yüklap yata. Uyatkanға yaratıp nazlap sıyıp irkelep. Ebime üpkelemim uyatsa da irterip. Balakayım de bübüp mektebime azata. Matur sözler buluşadır. Sımkına bir kayta. Es kuşkanda da eviyim. Olman diye jimirşim. Matur sözler yerdemide gül jaylı bara eşim. Maturum deyip göz nurum, bağırım, jan kisegim. Demli sözler bilen söylep yaşarken gül isevim. Lakin bilemin dünyada bartağın demsiz sözler işitse uksıp yılamay. Bölmeyip kıymiken tüzer. Gemsiz sözler bilen bir de otamı ebimini. Demli söz bilen sığırga kunakka deşem seni. İyiligiz. Mene rahmet balam. Indi Yıldız apaga rahmet eylebiz. Hem meclisine devam ederiz. Hayırlı kış, isenmisiz, kadirli tamaşaçılar, hürmetli kunaklarımız, kadirli юбиляр. Kadirli dostlar, mine şunday temli, tılsımlı sözlerden gene tırışak bugünkü kişemizni. Endi kişemiznin hojabikesi, barımızның da yaratkan şairesi, ülkenlerinin de, balalarının da yakın dostu. Abdullah Aliş isimindeki edebi premiya laureatı, Tatarstanның at kazangan sənғат işliklisi, Yıldız apa Şərəpova. Alkışlar bilen sahnemiz birine çakırabız sizler. Rahim ettik Yıldız apa. Hayırlı kiş, hürmetli milletteşler. Barınızga da bik zor rahmet gelgen için. Ediniz birgelep hazır beyram ettik. Bik zor rahmet sizlere. Yaşınanda bugünkü kişemiz mine şunday temli tılsımlı sözlerden gene durur. Bugün şuşunda jıyılganbız eken Yıldız apa bilen birge katnaşkan artistlar bilen tuğan tilibizning en temli tatlı sözleri bilen sıylanıyıq әлі. İjatın tulusu bilen balalarga bağışlagan şahıs. Balacak dünyasında ol öz kişi. Onun şunday sıfatlары turunda ustazı Роберт абый Миңнуллин bulay dep etken. Yıldız көңілі bilen, fikir yürütüğü bilen şın balalar şairi. Ona balalarша uylay, moңсулана bilü xas. Şuna göre de şiirleri tabiği balalarının özlerince kelip çığa. Ул балалар арасына бик тиз кирип китә белә. Шигырьләрендә балалар тормышына гына хас вакыйгалар, сөйләшүләр, бәхәсләр тудыра. Аның нәни геройлары тапкыр да, шаян да, шул ук вакытта моңсу да. Алар бер нинди ситуацияләрдә дә югалып калмый торган, һәр сорауга җавап таба торган тик тормаслар. Аларның әле чын мәгънәсендә бер катлы сабый чаклары дигән. Чыннан да Yıldız апа Роберт абый Миңнуллинны үзенең остазы, рухи остазы дип саный. Чөнки барыбызга да мәгълүм инде Татарстанның халык шагыйре Роберт абый Миңнуллинның да балаларга багышлап язылган шигырьләре бихисап. Шушы җылы сүзләребез Роберт абыйның истәлегенә дуга булып бара бирешсен иде. Kadirli dostlar, elbette юбилей кичәсе булгач, туган көн булгач, котлауларсыз булмый. Әйдәгез, котлауларны башлап җибәрик. Сәхнәбез түренә Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән котлау өчен сүз тарихчы галим Альберт Борхановка. Альберт әфәнде, рәхим итегез сәхнәбез түренә. Соңгы елларда мин Татарстанда туып үсмәсәм дә, ләкин соңгы елларда күп Татарстан районнарында йөрергә туры килә. Һәм без инде тарихчылар, галимнәр экспедицияларга барабыз, форумнарга, конференцияларга, башка чараларга. Соңгы вакытта төбәкчеләр белән, краеведлар белән эшләргә туры килә. Ләкин кая барсак та без журналистлар булмаса эшебез бармый, алар чөнки безне эшне күрсәтеп баралар. Шуның өчен безнең
Татмедиа үзе дә безгә ярдәм итә, һәм журналистлар да, язучылар да бергә йөрибез. Соңгы вакытта сез күрәсез, менә бу залда монда үткәрү, мондый чараны бик зур эш дип уйлыйм, чөнки Язучылар союзы үзләре дә активна бөтен Россияны әле генә күптән түгел генә бер бригада Оренбургка барып кайтты, мин дә аларның изеннән барып кайттым. Менә мин Йолдыз турында әйткәндә, кем балаларны ярата, уларның инде чырайда балалар шикелле һәм эше дә бара. Балалар өчен эшләнә күп менә мондый матур китаплар. Чөнки әле күп нәрсәләрне үзем дә укый башладым, соңгы бүләк ителгән балалар турында китапны, Роберт Тобинның да китабын укый башладым. Нәрсә әйтәсем килә, Йолдызны мин бер яктан журналист итеп беләм, чөнки Мәдәни җомга, Шәһри Казан һәм башка редакцияларда эшләргә аңа туры килде, шуның өчен алып бара. Шәһри Казанның исеменнән бөтен җиргә бара. Икенчедән, мин аны язучы дип беләм. Өченчедән, ул Тау ягы кызы, чөнки мин Тау ягында вакытында археология һәйкәлләрен күп өйрәндем. Дәбер-ташларны, шуның өчен һәр районда кемнәр туып үскән, күп кешене белеп барабыз. Районный энциклопедиялар аркылы һәм башка эшләр эшлибез бергә. Икенчедән, соңгы вакытта Йолдызны мин һәр вакыт мөмкин булганда чакырам. Редакциядә Мәдәни җомга, Шәһри Казаннан, Ватаным Татарстан һәм башка гәзитләрдән чакырам журналистларны. Үзебез белән алып барабыз. Алар чөнки бик матур итеп язалар. Безне күбрәк дөресрәк язалар. Телевидениедә була. Язучыларны, шуннан без аларны китап басып чыгарганда, аларның мәкаләләрен яңадан басып чыгарабыз, ул тарихта кала. Менә Йолдыз булган соңгы вакытта без Татарстан районнарында, Актанышта, Азнакайда, Зәйкаратайда булдык. Әле күптән түгел генә 19 елда һәм 20 елларда без быел да барып кайттык. Беренчедән Сибир ягына, бу Томск, Омск, Свердлов өлкәсе. Быел инде 3 төбәкне йөреп бергә чыктык. Матур итеп кенә бу Пенза, Пермь крае, Свердлов өлкәсе, Челябі өлкәсе бик матур чаралар булды. Мәктәпләрнең юбилейлары булды, конференциялары булды. Менә 11 көндә без йөреп чыктык, автобус белән Казаннан барып, Челябедән кайтып җиттек Казанга. Шул 11 көндә беркем дә арыдым дип әйтмәде, чөнки чынлап та бик матур булды. Җырладык та, бийдек тә, сөйләдек тә. Шуның өчен безнең белән җырчылар да булды, безнең белән шагыйрьләр дә булды. Менә үземнең туган авылда булганда, Челябі өлкәсендә Йолдыз да бик матур итеп чыгып, шигырьләрен сөйләде, китапларын бүләк итте. Беренчедән, Йолдыз, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Сәламәтлек, озын гомер телим. Монда иҗат кичәләрегез бер генә булмасын, берничә булып торсын, һәр вакыт чакырыгыз. Без инде әле үзем генә кичә командировкадан кайттым. Безнең хуҗалар, җитәкчеләр дә, Василий Гаевич та әйтергә кушты, Даниста алар командировкаларда. Беренчедән Василий Гаевич Азәрбайҗан, Данис инде еракта түгел, Татарстанда, барыбер эшләре күп. Миңа әйттеләр, мин үзем дә килергә әйткәнем инде Каравитлар исеменнән. Шуның өчен конгресс исеменнән сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Уңышлар телим һәм бөтен татар конгрессының миңа инде тапшырырга куштылар сезгә иң зур бүләген. Бу медальне менә сезгә тапшырам. Алла бирсә. Таныклык 1642 номер Шәрәп Йолдыз әдип кызына татар милләтенең күрсәткән улы хезмәтләре өчен бөтен татар конгрессының халыкара берлеге медале бирелде. Башкарма комитет җитәкчесе Данис Гаевич Шакиров. Ялтырап турсын. Так, матур булсын. Алкышлар астында табылса, тагын да матур булыр иде менә бу мизгел. Бик зур рәхмәт. Моны бердек һәм монысы инде икенчесегә рәхмәт хаты. Безнең төбәкчеләрнең оешмасы исеменнән, безнең комитет исеменнән сезгә бик зур рәхмәт. Безнең бергә эшләгән төбәкчеләр белән эшлегез һәм татар милләтенең объектив язып бару тарихын һәм безнең мәдәниятне һәм 1100 еллык план исламны кабул иткән безнең ата-бабалар Идел Урал Булгарстанда шуңа багышлап сезгә бу рәхмәт хатын тапшырам. Аны тапшырмыйча булмый кеше арасында. Беренчедән бу татар дөньясы китабы.
Хатын кызларга инде бик яраткан бу. Әле татар хатыннары гына түгел, ханымнар безнең башка милләт кешеләре дә моны бик яратып бу китапны кабул итәләр. Әле күптән түгел Белоруссиядә булырга туры килде. Белорусларга тапшырып мондый китапны бик яратып кабул иттеләр. Татар халкы бик эшчән, татар халкы бик тәмле пешерә, татар халкының ирләре батыр, хатыннары матур, акыллы милләт, фән милләте, дин милләте. Әле 625 ел Белоруссиядә яшәүче татарларның ислам кабул итүенә һәм Белоруссия җирләренә күчеп килүгә Токтамыш вакытындагы аның юбилее булды. Бик матур гына шунда да без татар ханымнары белән очраштык. Бик матур очрашулар булды. Һәм алар да менә сезгә бер-ике кеше белә, сезгә дә сәлам әйтәләр. Рәхмәт. Һәрбер яңгышлар исән булыгыз. Амин. Үзегез дә исән саулыгыз. Бик зур рәхмәт. Дәвәтегә бик зур рәхмәт. Biz инде котлауларына дәвам итәбез. Һәм сәхнәбез түренә Татарстан Республикасы Мәдәният Министрлыгының масса күләм мәгълүмат чаралары һәм иҗтимагый оешмалар белән элемтә бүлеге җитәкчесе Айрат Фәйзрахмановны чакырабыз. Сүз сезгә. Хәерле көннәр. Йолдыз апа, хөрмәтле кунаклар. Сезне инде узган улы юбилейгыз белән кутлыйбыз. Шәхсән Радхвиҗан кызы Аюп исеменнән Сезгә инде без менә бирелгән иде мактау билгесе әйе тапшырылды. Сезгә олы иҗатыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәм чынлап та сез иң күңелле, иң изге әдәбиятның юнәлешендә чынлап та йолдыз булып торасыз. Сез әдәбиятның балаларга, шәхескә, кешегә тапшыра торган чишмә башында торасыз. Һәм шул изге эшегезне шулай ук дәвам итәргә насыйп булсын, матур әсәрләр иҗат итәргә насыйп булсын. Алдагы тормышта тагын матур әсәрләр белән безне шатландырыгыз дигән теләктә калабыз. Ирадхвиҗан кызы исеменнән котлаулар, Натфулин Дамир Данилович исеменнән котлаулар сезгә җиткерергә рөхсәт итегез. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Татмедиа акционерлык җәмгыяте генераль директоры Шамил Садыйевка сүз. Рәхим итегез. Кеш, милләттәшләр, без Татмедиада бик күп чаралар күрәбез. Язучылар берлеге белән дәгән, булай итеп кешенең күп җыйган җыгы яды. Бу шын мәгънәсендә авторның популярлыгына күрсәткеч. Әлбәттә, Йолдыз апа, аның исеме дә шундый бит, күреп торасыз. Шын мәгънәсендә безнең алтын. Аның кебек ул дефицит, шын мәгънәсендә дефицит, анда кебек кеше юк торда гына. Çünkü icad өлкәсендә төрле кешеләр бар. Шулай бит. Кемдер исем өчен йөри, кемдер урын өчен йөри. Ә менә автор өчен, укучы өчен иҗат итүче кешеләр алар алтын бәясендә. Йолдыз апа шундый кеше. Ул шын мәгънәсендә чын күңел белән авторга, укучыга хезмәт итүче кеше. Татмедианың кысаларындагы журналларда Йолдыз апа 84 елдан бeri эшләп башлаган. Күз алдына китерегез. Бу рекордсмен 84 елдан бeri. Ул башта ялкын, яшь дигәнче Сабантуй гайрымнар өйләнгән, хәзер менә Шәһри Казан бер каядагы уңга-сумга китмичә институтны бетереп килеп безнең системада эшләгән кеше. Мондай кеше әле бармы, юкмы? Белмим мин. Юктыр дагы Татмедиада. Федераль рәвештә безнең шушылай безнең һөнәребезгә журналистика хезмәт иткән кеше. Әлбәттә, шын мәгънәсендә син безнең шын йолдызыбыз. Шын мәгънәсендә сине хөрмәт итәбез, яратабыз. Менә бездән мактау грамотасы бирерлек исемнәр дә калмаган инде. Йолдыз апага Аллага шөкер, бөтен нәрсәсе дә бар. Шул бик яхшы. Менә мактау грамотасы юк икән. Безнең Татмедиа исеменнән шын мәгънәсендә Алла бирсә, тагын алда 20-30 ел, шулай тора ди. Әле матур итеп эшләү,
шын мәгънәсендә бергә шулай матур булыр эшләргә. Рәхмәт сезгә. Хәзер сүз Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министры урынбасары Минзалия Захриевна Закировага. Рәхим итегез. Hürmetli kollegalar, şunu hərlik millətdaşlarımız, xeyirli iş barımızga da, Yıldız Əbidina. Men sizge özümüzün Məğarif һәм Fən Ministerliğinden, şəxsən Sorgadaş'ın özündən, һәм yartı milyon balalarımızdan, bizim balalar sana dürüstten de şunu kadar değil. Biz en bəxtli respublikada yaşayırız. Biz en bəxtli respublikada hizmet ederiz. Bizden bilen birge balalarımızla Onun əxəngə öyrətüşü mənə şuşunda yazışlarımız bulur. Onun ismigine tügül, cismigine tügül, tırış hizmeti bilen Məğarifke her günü, her bu gününün bulğanlığı bilen hizmet etüşü. Yıldız apağımız, iksiz, şiksiz, 36 bin okuduşu isminden, 500 binden artık balalar isminden, hem 225 bin balalar bakşalarına keletiren özümüzün terbiyelenişi. Balalar isminden şiksiz rəhmətimini jetkizem. Şu balalarımızın rəhməti, onların etiyyənilərinin birlikdə bugün gündə biz anlayırız. Balağa bilim verirge tırışıcı okutuşlar sanıda, terbiyəşilər sanıda, televizyonda, gazete jurnallarda onlar iksiz, şiksiz, bir gün. Ama qoy bir etiyyənini bala işitib bitirmeyi, qoy bir etiyyənini bala sözü etiyyənini ütmeyi. Mənə şu vaxtda bizge yardımga kelkile, mənə sizin gibi özümüzün altın kıymetli yazışlarımız. Siz şunun hali balanın psikolojisini neşke tuyumluya alasınız. Mene balalar bakşalarına kelip kirdik, biz anın bilen köpkine balalar bakşalarında birge icadi şaralar etkenemiz. Onların Yıldız Apas'ın balalar bakşalarında terbiyeşilerde, etdiyenilerde hem bir kişkine neni savay balalarına kötü balalar. Neni savay balanı bir altta bulmuyor. Onun yanına katı bağırlı kelip bassa siz korağız. Qay bir kişi yanına bala yigire, ayağından kuşaklay. Mene o yigirip kelip, onun tabiatını anlayalatırgan. Biz bilmey turgan nindidir özlerinin maxsus tuyumlaw, sezimlaw bilen mene sezipler, onu balalar kileler de mene şulay ettirip ayağından kuşaklayın. Bu yetmegeç, bilesizmi mene bu nindi ko'rsatgich. Dürüstten de onun hizmeti bizim balalarımızın terbiyelerge buluşa. Gelecekte de mene şulay hizmet etiniz. Sizin her bir yazgan eserigiz özünün okuşusunu tapsın. Hem milletimizde bilimli, akıllığına tügül, terbiyeli, etiyenisini hürmet edetirgan. Tağında neslin devam ete alırlık zor şahıslar bulup millet bağlarımız üsseydi. İhlas gününden Məğarif һәм Fən Ministerliği isminden böyle bütünümüzün de birge ortak bayram bilen kutlayın barımızda. Biz rahmet sizler. Kutlovlarına devam etip sahnege Tataristan Respublikası Yazıcılar Birliği Reisinin birinci orunbasarı şaire İlsiyer İhsanov'unu çağırabız. Hayırlı kiş, muhterem cemaat. Bugün bir matur kişi, onun Yazıcılar Birliği'nin Tokay klubunda ötüyor. Özü bir matur məğnəgə iyi, çünkü Yıldız o en birinci yazıcı, şaire. Elbette onun hünerleri çok. Ana indi bizimle tatmediyalar etti. O indi en көп işlegen tatmediyaga hürmetli jurnalist şolup vakitte. Min Yıldız'ını, şarapıladı geldim biz Yıldız'ını Tataristan Yazıcılar Birliği isminden, bizden 318 yazıcımız isminden, hem Tataristan Yazıcılar Birliği reisi Irkayı Zaydullah isminden, Irkayı Zaydullah onun gruppadaşı, bir de özü kutlusu kelgende, lakin o bugün Irak Baku'da, Azerbaycan'da, şuna göre o kutlavlarını bizge tapşırıp kaldırdı. Yıldız'ını bu görkem, matur bayramından şın көңілден kutlayayım. Bizning endi yıl davamında, yıl boyu deb aytırgan mümkün Yıldız'ның юбилей kişileri var. Çünkü o bizning aprel ayında, Tokay ayında tuğan kişi. Şuna ana Xuday Taala şulay tuturgan endi şaire ettirip. Yıldız Balaşak ilinde yaşagan, ijatında da, turmuşunda da
Үзенең гаиләсендә дә, эшендә дә, балачак илендә яшәгән бәхетле кешеләрнең берсе. Андый бәхет бөтен кешегә дә тәтемли торгандыр. Йолдыз белән без менә әйттеләр, ул 84 елдан диделәр. 84 елдан бирле яшьләенчә ялкында, аны яшьләенчә дә эшли башлаган. Без аның белән 88 елда яшьләенчә журналында таныштык, бергә эшләдек. Мин аны шул вакыттан бирле беләм. Һәм Йолдызның хыялларын, Йолдызның максатларын, аның омтылышларын күреп тордым. Йолдыз әнисенә бер кыз булып, бик бер бөртек булып үскән кыз, аның бик зур хыялы, матур, зур, күп балалар белән бәхетле, тигез гаилә кору иде. Аңарга Ходай бу бәхетне бирде. Бүгенге көндә ул 4 әнинең баласы, 4 баланың әнисе, һәм шуның өстенә шуның өстенә тагын ул күпме балаларны үзенең иҗаты белән тәрбиялый. Күптән түгел генә менә шушы залда безнең аның белән очрашу булды. Балалар бакчаларыннан килгән балалар, алар да аны менә үзләренең әниләре кебек якын күреп, сөйләшеп, рәхәтләнеп шундый кичә үткәрдек. Йолдызның иҗаты бик кызыклы иҗат, чөнки ул безнең әдәбиятыбызда үзенең устазлары, аларны чын устазлары дип саный, Роберт Миңнуллин һәм Шәүкәт Галиевларның фатихасын алып калган. Аларның матур сүзләрен ишетеп, аларның ярдәмен тоеп, һәм үзе аларның эшләрен дәвам итәсен аңлап калган шагыйрәләр безнең берсе. Шулай ул безнең инде Абдулла Алишлардан, Әминә Бикшәнтәевлардан килгән шушы традицияларны дәвам итеп, татар әдәбиятында балалар әдәбияты дигән иң катлаулы, бәлки иң матур өлкәне бүгенге көндә җигелеп тартучы шагыйрәбез. Балалар өчен язу бер караганда бик җиңел кебек, ләкин алай түгел, балалар өчен язу иң катлаулысы. Йолдызның менә аның балалар кебек фикерли белүе, балалар булып уйлый белүе, һәм дөньяга балалар кебек сокланып карый белүе аны шундый шагыйрә иткән. Аның беренче китабы Антынлы бәрәңге, аннан соң Кулаклы кыймаклар, аннан соң Кайын алмасы белән исемнәреннән күренеп тора. Ул дөньяны без күргәнчә генә түгел, әмма балалар күргәнчә күрә. Шуңа күрә аны балалар үзләренеке дип кабул итәләр, шигырьләрен, иҗатын. Кыскасы, Йолдыз турында бик күп сөйләргә мөмкин. Йолдыз, мин сине чын күңелемнән котлыйм. Шушы матур бәйрәмең белән, бәйрәмең котлы булсын, мөбарәк булсын. Сиңа гаилә бәхете телим, иҗат уңышлары телим. Әле Йолдызның алып бетермәгән тагын аның бүләкләре бар, ул бүләкләрне алырга насыйп булсын. Безнең Татарстан бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Без инде котлауларны бераздан дәвам итәрбез. Хәзер сезнең игътибарга җыр тәкъдим итәбез. Кем җырлый дигез? Мин ул кешене бары тик язучы һәм драматург дип кенә белә идем. Ул әле якын кешеләренә җыр бүләк итәргә дә сәләтле икән. Алкышлар белән каршы алыгыз. Сәхнәдә язучы, драматург, хезмәттәше Йолдыз апабызның Хәбир Ибраһимов. Рәхмәт. 24 ноябрьдә минем Баман ортасында, Баман урамында дигәндәй үземнең китабымны тәртип итү кичәсе булды. Шунда бик теләп катнашты Йолдыз. Ул миңа син минималда бурычлы, бит кичәдә җырласын диде. Хәзер миңа бер кушамат таттылар, Татарстан Язучылар берлегенең халык артисты дигән шуны күрә җырлыйм. Ekranına sizden yaşlı ömrüm kurta Ünlem berde partaymış amandan ider köte Ortaya mümislim yürek mangaylar sırlansa da Üttü yaşlı gücülerle gidip yıllarda jırlansa da
Ordayamı içsin girer, mangaylar sırlansa da, Uttı yaşlık cürlerle gidip, Jırlarda jırlansa da. Gelsin şulay uzun, Ornatılıday hisiken, Elde yaşlığımı hisler, Eğlenip koydum iken, Ordayamı içsin girek, Mangaylar sırlansa da, Uttu yaşlık cürlerle gidip, Jırlarda jırlansa da, Ordayamı içsin girek, Mangaylar sırlansa da, Uttu yaşlık cürlerle gidip, Jırlarda jırlansa da. Merhamet yaşlarlarıyla, Ula ol her günde, Merhametsiz yaşamay, Vayvan günlerde de. Ordayamın içsin girek, Mangaylar sırlansa da, Uttu yaşlık cürlerle gidip, Jırlarda jırlansa da. Ordayamın içsin girek, Mangaylar sırlansa da, Uttu yaşlık cürlerle gidip, Jırlarda jırlansa da. Bayanlar rapor etsin, mutlu etsin. Bek zo'r rahmat. Nadir Ibrahimov. Qadrli do'stlar, qutlovlarni davom etib, sahnaga Buva Yurtdoshlar uyushmasi prezidenti Irik Afandi Zakirovni chaqiramiz. Rahim etamiz. Hayırlı iş, sevgili, hürmetli Yıldız Hanım. Hayırlı iş, muhterem jiyim, muhterem milletdaşlar. Bir qanaat bo'lib, bir şatlanıp, gururlanıp, birini ko'tarib, birini şiyip keldim. Bugungi jiyimga nekdisdagi shinki elimne yamag'ini gurlatib, buada uzdirdik. G'afur Manshinin 125 yıllık tuğundan bulgan şara, anaga bağışlap 4 kitap nashr etildi. Buna kitaplarni alıp keldim, bo'lak ettirib Yıldız Hanımga. Aytdim, mana yamadan bizning yaqtaşımız, hürmetli, Tiktirmaz Yıldız Hanım'ın yubileyi. So'nggi yıllarda bilganingiz, respublikada zo'r ish boshlandı. Tatar tilini saqlaw, millatni saqlaw degan yo'nalishda zo'r ishlar boshlanib o'tish. Uzoq yillik programma bu. Tatar tilini 1-2 yildagina ko'tarib, yamartib jiberib bo'lmaydi. Alarni tatar tilini saqlash uchun bugungi bolalarning boshina, uylarına tatar tilini kirtirgan kerak. Qiynab kirtirib bo'lmaydi. Adi zamonalar uzdi. Bolaga tamni so'z kerak, motor so'z kerak. Ham endi mana bugun agarda biz balada tatar tiline qiziqsinni to'ydira olsak, motor she'rlar asha, motor jazlar asha, bütün amallar bilan spektakllar asha, albatta ular o'zlarining nindi millat ekanini unutmaslar, ham u millatga qo'g'ilishli ekanlarini da unutmaslar. Men shunday deb o'ylayman. Bolalar bilan ishlab eng diris ish tatar tilini saqlab qolish. Mana shunga ko'ra Yıldız Hanım'ның ijodi, bütün ijodi onun bolalarga siyu hissi bilan sug'arilgan. Kishilarning ikiga bitaraflar ham bitaraf bo'lmagan. Yıldız Hanım hiç de bitaraf değil.
ol bik aktif, bik tırmışını yaratışan, kişilerini yaratışan, en bigirek de balalarını yaratışan. Balalarını yaratqağına onlarını anlayıp, hem bugün etkençe balalar fikir tilinde siliyorlar, balalarının uyu bile, uyulu bile. Elbette bu gururlar. Bunda oturganlarının barısı da şulay ittirip, balalar tilinde, balalar anlarlık, balalarga kızık bulurluk ittirip yaza bilmeydir. Yok deb aytmayman. Vardır. Ama lakin onun şekil yazışılar sirek hem bu şulay bulurga tiyişte çünkü bütün kişi talant iyesi bula olmayı. Biz bik şartbız, bizning yaktaşımız, bizning yaktaşlık cemiyetinin indi hareketine deyip şulay aktif kelip kirdi, bizning barlığı bile, bizning bitara olmağı bile hem biktiyiz tanıdıp icad bilen şagıllangan kişiler elbette onu bileler. Selamdan eterge hoştarinat, hariz, Tevfik abi, Sagitov, bütün ilkenler bizning. Hamidin minşinden de rahatlanıp, onların da selamını jitkiren, bizimizden yaktaşların da selamını jitkiren. Biz isenlik, eminlik, gayrı tigizlik, nerse tile bular tağım, biz tatarça juvay tiliyiz. İsenlik, eminlik, gayrı tigizlik olsun. Gel, baxtga kumulib, zavqlar yaşar yazsın. Bizden tilak şu. Буа районы администрациясыннан да қонақлар келді деп ишеттік. Шундай мәгълүмат келіп ирешті. Рәхим итегез сәхнәбез түренә, хөрмәтле қонақлар. Hayırlı kеш, hürmetli konaklar, hürmetli Yıldız Adиповна. Рұқсат етіңіз от имени главы Буинского муниципального района передать вот этот прекраснейший букет, так же, как вы и сами. Слова благодарности я уже зачитывать не стану. Мудар Ахмад Фата на татарском языке от Раниса Рафисовича Камардинова. Небольшой презент. Здесь вы сами посмотрите. В 2015 году проводили презентацию. Я директор музея работаю. Маленьким детишкам мы раздавали вот эти красивые, замечательные книжечки. Они были такие довольные. Их лица и глаза были такие счастливые. Рахмат сизге за то, что вы вкладываете большой вклад в воспитание подрастающего поколения. Исәнлек саулык сизге. Тагын матур китаплар белән безгә презентация килегез. Алла бирсән чырашырга насыйп булсын. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Бу ага бездән кайнар сәламнар. Кадерле дуслар, менә бүген бездә зур бәйрәм. Кичә дә барыгызга мәгълүм инде, кичә бик зур бәйрәм узды. Әлбәттә, сүз әниләр көне турында. Киләсе җырыбыз залда булган һәрбер әнигә багышлана. Йокысыз төннәр уздырып үстерүчеләр, яңа кешеләргә тормыш бүләк итүчеләр, күкрәк сөте имезүчеләр, дөньяга, әдәбиятка, мәдәнияткә, белемгә гашыйк итүче әниләргә багышлана киләсе җыр. Каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Татарстанның атказанган артисты Гөлшат Имамиева. Рахмат Йылдыза бәйнәнигенә күчтәнеш бәйрәмегез белән котлап. Рафаэль музыканы куйсаң. Рахмат бик зур һәрбезгә әлбәттә ике дөнья рәхәтен, ике дөнья шатлыгын телим. Бәхеттә, бәрәкәттә рәхәтләнеп яшәргә язсын дөнья дөньяларда. Йылдыз апай сезгә мең саулыклар, сәламәтлекләр, газиз балаларының игелеген күреп яшәргә насыйп итсен. Һәм бездән инде артистлардан нәни генә бүләк әниләргә багышланган, яратып җырлый торган җырымның кичер әнкәй гафу ит.
Kişir mine Татарстанның атқазанған артисті Гүлшат Имамиева. Адам баласының ең якын, ең қадірлі кішісі әлбәттә әни. Шуңа күрә без бүген әниләр турында күп сөйләшербез. Киләсе шигыребез дә әни йөрәге дип атала. Әлеге шигырьне Татарстан Республикасы фольклор музыкасы дәүләт ансамбле солисты Гөлия ханым Закирова һәм аның сәләтле улы 175-нче гимназия укучысы Апуш балалар театр студиясе шәкерте Мустафа Закиров башкара. Алкышлар белән каршы алыйбыз үзләрен. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле Йылдыз апа. Хәерле кич безнең яраткан шагыйрәбез. Хәерле кич, мөхтәрәм, затлы тамашачы. Йылдыз апа безнең гаиләбезнең түрендә. Сезнең китапларыгыз, Йылдыз апа, безнең гаиләбезнең түрендә, китапханәбезнең түрендә тора. Без сезнең иҗатыгызны бик яратабыз. Сезне хөрмәт итәбез, Йылдыз апа. Сезне туган көн белән котлап, сезнең һәм безнең гаиләнең иң яраткан шигырьләренең берсен сөйләргә килдек. Рәхим итеп тыңлагыз. Йылдыз Шарапова әни йөрәге. Бер көн шулай урамнан озак йөреп соң кайттым. Әнинең кочагы җылы, куенына кырып яттым. Йөрәге сөйли икән бит. Тыңлап торып шаккаттым. Минем үскән улым, өшегән бит кулым. Бәхетле булсын гомерең, тик уң булсын юлың. Начарларга һич иярмә, яхшы булырга тырыш. Өлкәннәрне хөрмәт итсин, кечкенәләргә булыш. Урлама да, ялкауланма, кыл һәр вакыт изгелек. Тормышында үз урыныңны тап, иманлы бул, иң элек. Әни йөрәге шулай дип борчылып та килеп, шатланып та сөенеп, сөйли, йөритеп тәтек. Ошарасың килмим әллә? Булмас тик мондай йөрәк. Булса да булыр сирәк. Һәр әнидә шундый йөрәк. Тыңлый белергә кирәк. Гөлия һәм Мустафа Закировлар. Дөньядагы һәрбер бала әниле булып яшәсен иде. Йылдыз апа, рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә, хөрмәтле Закировлар, уңышлар сезгә. Киләсе шигыребез дә әнигә багышлана. Әни булдым дигән шигырь яңгырар. Аны Казан шәһәре Совет районы 402-нче Кояшкай балалар бакчасыннан Раяна Нигъмәтҗанова тәкъдим итә. Раяна, рәхим ит сәхнәбез түренә. Йылдыз Шарапова әни булдым. Мин әниемнең кызы. Минем кызым кушагым. Ашаттым да, эшегдем дә. Ни эшлим инде тагын? Авыл һаман кисезләнә. Йокламый һич кенә дә. Әйткәнне дә аңламый шул. Ичмасам кечкенәле. Аның урынында булсам, йоклап идем мин күптән. Тагын азак кисезләнсә, үзем ук йоклап китәм. Кызым булгач, мин әнисен, ул бит тыңларга тиеш. Мин бүген шуны аңладым. Әни булык кыен эш. Бик зур рәхмәт Йылдыз апаңнан сиңа шундый бүләк.
Сәләмәт, бұл бәхетле, бұл келешекте де Йолдыз апаңны оқы, еме? Рәхмәт. Раяна Нихметжанова, алқышларыңыз. Әни болу қиын іш деп білмей язмағандыр Йолдыз апабыз. Чөнки ул үзе де 5 бала анасы. Бу бит никадәр йокысыз төннәр дигән сүз, хөрмәтле дуслар. Нәкъ менә шундый йокысыз төннәр уздырганда язгандыр да ул үзенең шигырьләрен. Аннан соң әлеге шигырьләр 16 җыентыкка тупланып, дөнья күргән нәниләребез кулына килеп эләккән һәм аларның яраткан китапларына әверелгән. Ә хәзер инде Йолдыз апаның улы, Сдвиг театры артисты Сәйдәш Шәрәпов әнисенә барлык балаларының олы рәхмәтен җыр аша җиткерер. Рәхим итегез сәхнәдә Сәйдәш Шәрәпов. Мин микрофонсыз гына башладым. Kişegine Ənkəyim olaydı Ularımı suzub Yerlem sırap baraydı Malam niye Kukregine kışaydı Şılvekazım yüreğime sala birdi Bağlam niye kukregine kışaydı Şılvekazım yüreğime sala birdi Sin Şitekle bittin minen key mektepke Girek bulur diye benim uzine kileşekte Min tuturup yazdım defterge Sizin yakın bulaş minem yüreğe Min tuturup yazdım defterge En iyi sizin yakın bulaş minem yüreğe Enkeylergegine bilsin Xudoy o'lmas g'ami Enkeylerden boshqa yashau mumkin tugal o'zim shin tugal Enkey sening ishing Ömrümde minem mengecel tugal Uzevecel tugal Enkey sinen eşel Ömrümde minem mengecel tugal Kişegine enkeyim Allah ile. Yıldız Apa'nın oğlu Seydeş Şarapov. Biz rahmet sizge Seydeş. Tuğan
телебездә ихластан елмаеп әйтелгән һәр бер сүз тәмле, татлы була, йөрәккә май булып ята. Ышанмыйсызмы? Менә Йылдыз апаларын котларга килгән балаларның чыгышын тыңласагыз, сез моңа үзегез дә инанырсыз. Казан шәһәре 184-нче мәктәп укучысы Искәндәр Ямалиев «Энем белми» шигырен укый. Әйдәле, Искәндәр, рәхим ит сәхнәбез түренә. Мин бакчага барганчы сөйлидем татарча, уйныйдым татарча, уйлыйдым татарча, татарча җырлыйдым, татарча елыйдым. Бакчада хәл бүтән кирәсе икән, сөйләүләр дә урысча, уйнаулар да урысча, уйлаулар да урысча. Урысчалап җырлыйлар, урысчалап елыйлар. Өйрәндем инде миндә, устара барам кенде. Сөйләвем дә урысча, көләвем дә урысча, хәтта урысча уйныйм, хәтта урысча уйлыйм. Кирәк икән беләмен, урысчалап җырлыйды, урысчалап елыйды. Ә менә энем белми, ул шул бакчага йөрми. Энем бик дөрес эшли, мөмкин түгел килешми. Менә шул белмәгәннәрне белемле итә торган тагын изге күңелле кеше бар, ул әлбәттә укытучы. Бүген әлеге залда укытучылар, тәрбиячеләр, остазлар бик күп, чөнки алар Йылдыз апабызның иң якын дуслары. Йылдыз апа белән бергә ак колонналы легендар Казан университетында укыган курсташларының күбесе дә бүгенге көндә укытучылар, остазлар. 1093 группа, рәхим итегез сәхнәбез түренә. Төркемдәшләрен котлау өчен сәхнәгә Альмира Зәйнуллина, Резидә Гали Әхмәтова, Зөфәр Мөхәммәтшинны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле кич, Йылдыз устыбыз. Без менә ишәү булырга тиеш идек инде. Зөфәрнең китабы бу якташлар җәмгыяте исеменнән килеп иреште. Бакый Урманчы җыентык фондында чыккан ул безнең группадашыбызның хезмәте. Әйтергә кирәк, Йылдыз белән без 1979 елның сентябрь айында бергә укырга кирдек. Йылдызның ак колонналы университетның баскычларыннан тагын бишле биттеп, ышынып, канатланып, имтихан биреп йөргән көннәре безнең күз алдында булды. Инде дә Йылдыз безнең гаилә дустыбыз, иң якын дустым. Менә мин әле иң бәхетле монда ике дустым уртасында басып торам. Резидә дә минем якын жан дустым. Шулай ук безнең гаиләнең дусты. Йылдыз белән дустлыгыбыз әниләр фатихасы белән башланды. Без иң беренче укырга кергәч, Саба районының Кибә Хуҗа дигән авылына укытучыбыз Хатип абый Миннугулов белән практикага җибәрделәр. Шунда хатар язганда, сөйләшкәндә, имтихан вакытында әнигә инде кайтам да әйтәм, менә безнең төркемдә әни белән генә үскән Йылдыз исемле кыз бар икән. Әни әйтә, кызым, син шуның белән дуслашырга тырыш әле ди. Хәзер кич белән без йокларга ятырга җыенабыз, беренче көнне бу миңа урын калмаган. Карыйм, безнең Йылдыз группадашыбыз Гөлчәчәк белән бергә. Кирдем дә яттым урталарына. Менә шулай итеп Йылдыз белән безнең дуслыгыбыз әниләр фатихасы белән башланып китте. Һәм әниләребез дә дус булып, тату булып, әбиләребез дә, минем әби дә исән иде ул вакытта, әби белән Йылдызның әнисе дә шулай дус булып яшәделәр. Инде дә менә балаларыбыз бергә үсте. Йылдыз балышка выручалышка димене кая кирәк булса шунда безнең авылга да кайтты, хәтта авыл бәйрәмендә катнашты, күрше авылда, мәктәптә. Аннан соң инде Йылдыз белән дуслыкны белеп укытучылар, менә синең Йылдыз исемле дустың, әйдә бездә чакырыйк әле, очрашулар үткәрик әле дип шулай итеп, бик күп очрашуларда. Үзе безнең мәктәптә берничә тапкыр булды Йылдыз. 134-нче мәктәптә, хәзер инде 5-нче гимназия. Бик зур рәхмәт аңа. Гаиләсе шушындый авыр вакытларда ярдәм итеп, шатлыкны бүлешеп, кайчан да шушылай без гомер буе бергә булдык. Серләребез дә уртак булды.
Бик зур рәхмәт Йылдыз булганың өчен. Бүтән Татарстанны йөреп чыктың, Рәсәйне йөреп чыктың. Ул хәтта беләсезме, Мәккәгә баручы, кайтучы урамда очраклы рәвештә шушылай танышып киткән дусларын Мәскәүгә балалары белән барып тотучы шушындый вертолет дип әйтә мине. Шуннан да Йылдыз, менә бик зур рәхмәт сиңа. Иҗат уңышлары телибез, сәламәтлек, балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, сирин белән бергәләп, матур, тату гаиләдә яшәргә насыйп булсын сиңа. Китапларың истәлек булсын. Амин. Бик зур рәхмәт, Резеда ханым, сез сезгә рәхмәт. Йылдыз, менә мин сиңа тагын бер күчтәнәш алып килдем. Бу күчтәнәшне биреп җибәрде безнең Биектау районының мәгариф бүлегенең милли мәсьәләләр буенча методисты Сәлимә Фәндус кызы. Ул безнең инде үзе дә бик шигъриятне, Йылдызның иҗатын ярата, чөнки ул безнең күренекле шагыйрь Зөлфәтнең племянницасы дип әйтәбез инде. Ул үзенең ихтирамын җиткерергә кушты. Шулай ук безнең районның, Биектауның нәниләре дә, укучылары да, укытучылары да сине бик яраталар, ихтирам итәләр, хөрмәт итәләр. Һәм инде яңадан үзенең иҗатын, матур шигырьләрен белән безнең районыбызга килеп, бездә хәзер балалар бакчасы да бик күп, мәктәпләр дә 5 авылда бездә хәзер. Кабат очрашулар безгә насыйп булсын. Аннары менә Йылдыз турында әйттеләр, берничә кеше әйтте, аның иҗаты 84 елда яшьлегенче дә башланган дип. Ләкин Йылдызның журналистлык эшчәнлеге аның безнең Биектау районында, безнең Биектау районының Ильич юлы газетасында башланды. Һәм Йылдыз белән без Биектау Әлдермеш зур кавал араларын, пычракларын эстаптамадык, чөнки мин ул вакытта районның комсомол комитетында эшли идем. Шуңа күрә Йылдызның иҗат шишмәсе аның бәлки Биектауда башлангандыр да. Әнә шул Әлдермешнең суларыннан, шишмәләреннән башлангандыр да. Йылдыз, барлык группадашларыбыз, менә без бүгенге көндә исән-сау, сәламәт, авырмаган икәү генә яшь бара бит егетләр. Шуңа күрә барлык төркемдәшләребезнең сиңа ихтирамы, котлауларын biz җиткерәбез. Сәламәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Һәрбер группадан менә әйтеп китим инде, Аркадий Зайдулла язучылар союзы председателе һәм Рәис Зөлкарнәй, Йылдыз һәм Йылдыз Шәрәпова 3 язучы, 3 шагыйрь. Бик зур рәхмәт зурлавыгыз өчен төркемдәшебезгә. Һәрбер безгә дә менә шулай яшьлектә дуслашкан дус кызларыбыз, дус егетләребез белән гомер буе дус булырга насыйп итсен. Бу бит Аллаһ Тәгаләнең бүләге, шушы яшькә кадәр, 60 яшькә кадәр дус булу. Рәхмәт. Менә хәзер инде Йылдыз апа сәхнәбез түренә без Адымнар мәктәбеннән килгән яшь иҗатчыларыбызны чакырабыз. Рәхим итегез. Кадрия Зарипова, Диана Гыйззатуллина, Әнвәр Әхмәтҗанов. Әйдәгез сәхнәбез түренә. Тагын бер бала килде, Фуат. Тагын бер бала килгән ди. Анысының исеме Фуат ди. Фуатка да алкышлар. Әйдәгез. Егетләр, кызлар, рәхим итегез. Кайсыгыз башлый? Йылдыз Шәрәпова, Ватан. Уйлаганым бармы, дускай? Тылсымлы сүзе ватан. Аңа ата, ана сыйган, сызылып аткан алтан. Сыйган аңа туган якның йомшак җылы җилләре, кайнары, имәннәре, инешләре, күлләре, чәчәк аткан гөлләре, без менәсе үрләре. Торып-торып шаккатам, кыска гына бу бер сүзгә ничек итеп сыялган? Шундый киң һәм зур ватан. Өредек. Татарча өренәгез дип авыл хакы тордылар. Әби баба безнең ягда биеп кенә тордылар. Йокы туйганчы йокладык. Ялбызга бит килеште. Без аңламый тормаса дип, әби баба урышлап сөйләшергә карашты. Шәһәр ялбык тиз китте. Китәргә вакыт җитте. Таптык микән хәләсен. Шәпәрәтәк һәмәсен.
Шыққытарлық шул көріп, бізні шәһәрге озатты. Әтлер ұры шәріп. Батыр, білән көләрсіз, мұқтаншық дейәрсіз, көлсігіз ярар көләрсіз, сілісігіз сіләрсіз. Әйтмей кыламым сізге, білігіз әйдәсізді. Эшледім бар батырлық, бар кіші шықтарлық. Нинді батырлық дейсізме, шуна да білмейсізме? Йокыдан ызым тұрдым, орны ызым жедім, сынармадым дәрткі әгерден әр әшкі. Инде мені білдігіз, мен чынлапты бик батыр. Бір күнді ялқалығымны жеңгіш бірнеше тапқыр. Сізгер бақалар, бақаларның тілерін әрі немелі deyip, ой бойына түшіп кеттім, яшыл күлмеген кейіп, не қадірлі тыңласам да, аңлай алмадым бірнен. Ақырысы бұл бақа, халқы енді бір тілді білмем. Қайтып әбие сөйледім, дұрыс ішлеген дейм, туған тілін білмеушіге. Сырны чешмеген дейм, әлі чыңлапты бақалар, менен күлділер мекен. Татарша білмегенімні қойдан білділер екен. Бик зор рахмет сезгә. Кадерле дуслар, сезнең алдыгызда Адымнар мәктәбеннән килгән Кадрия, Диана, Әнвәр һәм Фуат булдылар. Бик зур рахмет, хөрмәтле укучылар, әлеге алкышлар һәм Йолдыз апаның шушы кадерле бүләге сезгә. Рәхмәт, залыбызга рәхим итегез. Рәхмәт сезгә катнашуыгыз өчен. Фуатның сүзе бармы? Юкмы? Ярый, сен төшкәч әйтерсең әниеңә, яме? Молодец, бик яхшы укыдыгыз. Рәхмәт сезгә. 272-нче балалар бакчасыннан Альмира Ганиеваны чакырабыз сәхнәгә. Ул Йолдыз буласым килми дигән шигырь укый. Рәхим ит, Альмира. Йолдыз буласым килми, әнемнең миннән йолдыз, яшышы килә бик тә, үзем дә мине йотып, түгәрәкләргә иртә, иртән бассейнга илтә, кунан тотып барып, йөзәм биттән урып, тик булалмыйм балык, аннан сәнгать мәктәбенә, сандугачым дия дә, Тавышымдамын юкенде, ирәндем баш ияргә, ялкын рәсем мәктәбе, һәм тагын өч түгәрәк. Кичен бию ансамбле, бүрсенде күбәләк. Минем туңтым юклыкка, әнем хыш ышанмы, түгәрәктән туеп беттем, анда миңа ышанмы. Исеме түгәрәк булса да, анда күңелем китек. Әнием да түгел, урамда торгач көтеп. Аны әнием зинһар минем, буласым килми йолдыз. Бүлдем булып ходи, әнисе яраткан кыз. Бик зур рәхмәт, Альмира, бик зур рәхмәт. Синең талантың бар, тамашачылар, моны алкышлар белән дәлил ишелә бит. Бик талантлы кыз син, молодец, рәхмәт сиңа. Йолдыз апаңның шигырьләрен укы, ятла, безне тагын да шулай шатландырырсың, ярыймы, кичәләрдә. Алкышлар белән озатыйга да иң бәләкәй катнашучыбызны. Казан шәһәре Совет районы 402-нче бакчага йөрүчеләрнең дә шагыйрә апаларына әйтер сүзләре бар икән. Ясмина Дәминова «Шәкшәк теле» дигән шигырьне укый. Әйдә, Ясмина, рәхим ит. Ядышлап чәк-чәк теле, бакчабызга әйтәгән, зубы кунак киләшәк. Шуңа хезмәттәшендә пошырдык менә шәк-шәк, кызгамадык майында, кызгамадык балында, теле юнгән ула шешеп, утысынтып табында. Кабык камакчы итеп, шикне шак-шак кына. Китемәде, кесе-кесе, моны чик пышак кына. Кунакларны бозны халык кашы чәк-чәкдән. Булмаду гадабның
Неге туаны хәзер белән белгә шуп яшәгә иләтәчәкбыз. Сүзләрне тыңласа, матур киләчәкбез. Бик зур рәхмәт сиңа, Ясмина Дәминова булдыгы. Biz Совет районы 402 балалар исеменнән сезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Нинди генә чаралар үткәрсәк, бәйрәмнәр үткәрсәк, конкурсларда сезнең шигырьдән башка берничек тә китә алмыйбыз. Һәр вакытта сезнең шигырь безнең кулда. Безнең балалар конкурсларда зур урыннар алалар. Шуңа күрә әти-әниләр, biz тәрбиячеләр, сезгә чын күңелдән рәхмәтебезне белдерәбез. Чөнки сезнең шигырьләр балаларга якын, тәмле, nazlı, anlayışlı әти-әниләргә безгә өйрәтергә, балаларга өйрәнергә бик әйбәт. Рәхмәт сезгә бик зур. Бик зур рәхмәт. Алкышлар астында елмаеп истәлеккә фотога төшәбез. 402 балалар бакчасына бик зур рәхмәт безнең Йолдыз апабызны шулай зурлаган өчен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Йолдыз Шарапованың Шаян ТВ каналы уздырган балачак җыры конкурсында җиңгән тылсымлы туган тел җыры 4нче кызлар гимназиясе укучысы Эльза Закирова башкаруында яңгырый. Шунысын да әйтергә кирәк, Эльза әлеге җырны беренче башкарды һәм Йолдыз апасына җиңү яуларга булышты. Димәк, кызның аягы кулы түгел инде. Тавышы җиңел булды. Эльза Закированы каршы алыгыз. Йолдыз Шарапова сүзләре, Наилә Яхина көйе тылсымлы туган тел. Рәхмәт, Эльза. Бик зур рәхмәт. Уңышлар телим. Менә бик матур итеп иҗат итеп киләбез. Менә 3 җырыбыз бар. Йолдыз апа, бик шатланып килдек. Шуннан да балалар өчен рухланып утырам беренче чиратта.
Нинди матур сейлер, әйбет, төрле мәктәпләрдән, бер генә җыелган мәктәптән түгел, шуннан да безнең балаларыбыз әмәтле, шундый матур татар телен беләләр, бигрәк тә теге шигырьлек бигрәк тә шәп булып чыкты. Балалар бакчасына баргач, рус теленә өйрәнүе, шундый тәнкыйди рухтагы балалар шигыре. Йолдыз апа турында нәрсә әйтергә була? Моннан берничә ел элек Шәһри-Бозан газетасына килгәч, Җәйкенең монда подписка турында күп сөйләделәр, бөтен язылу турында. Язылу бөтенләй юк диярлек һәм Йолдыз апа гына дип әйтмим инде, бөтен редакция белән, ләкин Йолдыз апа иң зур өлешне керткән хезмәткәрләрнең берсе булды. Бөтен халыкны дәү китереп Шәһри-Бозанга яздырды. Бүгенге көндә дә нәкъ шул эшне дәвам итә. Мин имам фамилияләрендә халыкның ярсын ул яздыргандыр. Төрле чатларда утыра, төрле WhatsApp группаларында утыра. Әле мигрантлар, әле группадашлар, әле классташлар, әле авылдашлар бөтен җирдә Шәһри-Бозанга язылалар. Аллаһка шөкер. Йолдыз апа турында тагын нәрсәләр әйтәбез? Әлбәттә, ул бик шәп әни, бик шәп хатын. Заның өендә дә булдык. Табын артында да утырдык. Шундый әллә нинди иттән ясалган шашламамы, хашламамы, әллә нәрсәләр булды. Бакчасын күрсәгез, андагы бәрәңгенең нинди генә сортлары үсми. Анда арбыз, карбыз, анда кавын, анда агачлар, кечкенә генә бакча, исләр китте. Һәм помидорларына исләр китте. Помидорларның Булай дип әйтим икән инде, әйтеп бетереп булмый. Зур инде, короче. Эре, бик эре помидорлар. Тагын нәрсәсе белән җәлеп итә, ул безнең йөрергә ярата. Менә Альберт абый әйтеп китте инде. Йөрергә ярата. Кайдан андый белмим. Менә без яшьләр буын вәкилләр, яшьләр буын кешеләр бүлмәдән чыгарга иренеп утырабыз, бүтне күтәрергә дәсен әйткәндә кабул итегез. Шуңа да китә, Радик Рашидов митингендә бара, мине монда чакырды, конгресс монда чакырды, теге мәктәпкә чакырдылар, теге районга чакырдылар. Тотып бетереп булмый. Вот. Аннан соң инде милли җанны ансын инде әйттеләр, һәм күп кенә штаттан тыш авторларында үзебезгә тартучы мәктәпләр белән, балалар бакчалары белән Шәһри-Бозанны берләштереп торучы, күпер салучы кешеләрнең берсе, аның бер монда безнең күзгәбәрчебез Азат Мөхәммәтҗанов утыра, шулай ук безгә Йолдыз апа тартып китерде дип әйтергә мөмкин. Бик зур рәхмәт, Йолдыз апа. Шундый әллә нәрсәләр әзерләгән идем сезгә дип. Бөтенсен оныттым да, таныттым. Калганын бәлки дә не әйтер. Без инде әлбәттә сезне яратабыз. Әйтте бит Шамил Мөхәммәтович, иң түбән. Озак еллар яшәргә язсыннар, эшләргә язсыннар диде. Пенсия бит инде, пенсионерларның индексация дигән зәхмәте бар бит, әйбит. Вот. Күптән түгел генә эштән китте Йолдыз апа, индексация ясады өчен. Пенсияга китте түгел, эшкә көн сайын килеп утыра. Көн сайын килеп утыра. Минем урынны бер кемгә бирмәгез, минем компьютерны бер кемгә бирмәгез. Индексациясы булды, шәп кенә арткан икән. Бик шәп арткан икән, шунда шатланып куйдык. Ул индексация дигән әйбер. Һәм узган атнада Йолдыз апаны тагын эшкә алдык. Йолдыз апаны бик күрмәгән. Котлыйбыз. Эштүч әйтеп үткәнчә, Йолдыз апа һәрвакыт халык арасында алар белән бергәләшә, аларга нәрсә кирәк икәнен белә. Һәм әлбәттә аның аркасында, аның шулай күп итеп эшләве аркасында безнең язылучыларыбыз гел артып тора. Һәм ул ветеран язылучы авызыннан дигән шигырьдә иҗат иткән бу сүзләр чынлыкка туры килә дип уйлыйм. Әллә ниләр булыр төсле Шәһригә язылмасам, әгәр бу юлы алмасам, көндә укып бармасам. Чыга башлаганнан алам, калганым юк бер елда. Менә тагын язылып кайттым. Ярты түгел, бер елга. Бер үк исән була күрсен, гәҗитте, телебез дә. Тик моның өчен тырышу кирәк шул үзебезгә.
һәр бер йорт язылсын иде, һәм барсын иде укып. Шуны ничек сеңдерергә? Халкым аңына тукып. Менә шулайтыр ул гәҗит эшендә, милләт эшендә янып яши торган Йолдыз апабыз ул безнең һәрвакыт безнең янәшебездә булыгыз. Без сезне бик яратабыз. Рәхмәт сезгә. Evet, günah olur, eğer de etmesem indi. Sizin abi, bek zor rahmet diyemem sizge. Sizge bek zor rahmet. Şunday, hatun için, yüzünüzge rahmet. Balalıkları için, yürekleriniz için, güçlenişleriniz için, hem yiğitler, kızlar sizge de bek zor rahmet. Şunday, en iyileriniz için, en iyiniz için. Bek zor rahmet, hürmetli kollegalar, hizmetdaşlar, hamıda bir xalqda var hali Yıldız apaga. Ansın bizge oqib ko'rsatmisizmi Razik efendi? O'zigina o'qiy, yarayı ansın Yıldız apa bilan Selina apa poytqa chiqirlar. Shahriy Qozonning tag'in bir ijodiy bo'lagida bor, hurmatli tomoshachilar. Haligi ijodiy bo'lak Yıldız apamızning eng yaratgan jırlarının birisi Keley ovuli kuyi. Boshqari tanilgan jurchimiz Tatyana Yefremova. Qarshi olamiz. Keley uramlarla uzun uram başı başına demirli ay hayla kulisa kışkıramla oğaz birmey keley uramlarla ay hayla juğisa kışkıramla oğaz birmey keley uramlarla ay hayla juğisa Ağidil boylarına biz düşer biz kılaşlarına Jeyepeli ay hayla yüzer biz Kışkırlar kükeler sayrar bulbul şul şağında nişekeli ay haylaş yürür biz kışkırlar kükeler sayrar bulbul şul şağında nişekeli ay haylaş yürür biz Keley avulu jırı Keley avulu turunda Alimet rayonunda Kaleykina деген ауыл бар, Крашин ауылы. Вообще этим я лидер в 1812 году для того, чтобы защитить границы нашего государства, погнали всех солдат. Ауыллардан бүтін иратларны жиып, соғышқа алып кеткендер. Міне бір әби шулай урамға шықты да, Келей ауылында бір кіші де қалмаған. Ауылның екі башында темір тәгәрмәш бар еді. Міне ол шыға да бір өзі жырлай. Келей урамнары, ұзын урам,
баш-башында тимер куласа. Кышкырам, аваз бермей кәләй урамнары. Нәрсә дип әйтәсе килә? Бүгенге заманада кызганычка каршы авыллар бетә бара. Менә шул җырлар аркасында ул проблема турында уйлап, авылларыбыз бетмәсен, авылларыбыз яшәсен. Рәхмәт, Татьяна. Хәзер сәхнәгә чыгачак кечкенә артистыбыз узган ел Казан шәһәре 402 балалар бакчасына йөргәндә Йылдыз Шарапованың Гөлләр үпкәсе дигән хикәясен сөйләп шәһәр буенча уздырылган тере классика конкурсында 2нче урынны алган булган. Бу ел инде ул дә үскән, 1нче сыйныф укучысы булган, әмма Йылдыз апасының Гөлләр үпкәсе хикәясен онытмаган. Әйдәгез алкышлар белән каршы алыйк үзен сәхнәдә Ясминә Мәткәримова. Йылдыз Шарапова, Гөлләр үпкәсе. Бигрәк матур чәчәкләр алып кайткан әнисе. Ул таҗлары ефәктән эшләнгән дигәсен. Ә хуш исләреннән башын әлләнерлек. 1 сентябрь иртәсендә ир матур чәчәк бәлләме ирсәнеке булыр ул. 1 тапкыр мәктәпкә бара бит ул. Ә иртәгесен ни күрсен? Кичә генә бар дөньяга ян хуш из биреп утырган чәчәкләр боегып, солып калганнар. Хәзер ничек чәчәксез барарга? Күңелсез, бик күңелсез иде кызга. Уйнамады, көлмәде. Шул вакыт Бәллүр вазда утырган кашкары чәчәгә бик кызганды кызны. Сүз башлады. Беләсеңме? Сиңа гөлләр чәчәкләр үпкәләһәннәр. Син аларны рәнҗиткәнсең икән. Үпкәләһәннәр. Менә бит хикмәт нидә? Подъезд ишеге янында берсеннән-берсе матур чәчәкләр үсә иде. Илсә алардан кемнән ясаган тортларны бизәтте бит. Мондый күчтәнеш күршәкләренә дә бик ошый иде бит. Өлкәннәр дә Илсәне күргән саен әрләделәр. Эх, кем белгән шулай буласын. Хәзер нишләргә? Илсә Кашкарыйдан ялына ялвара сорадым. Син бит Гөлләр телен беләсең. Зинһар өчен гафу итен үзләреннән. Сылмасыннар инде бүтән. Әгәр гафу итсәләр, яз җитү белән үзем Гөлләр утыртырмын. Берсеннән дә үздермичә үзем саклап үстерермен. Кашкары чәчәге кардәшләре янына борылды да лепер-лепер нидер сөйли башлады. Илсәне үтенечен җиткерде ул шулай. Гөлләр аны тыңлап тордылар да башларын югары күтәрделәр. Тик гафу гына итә күрсеннәр инде. Яз җитү белән ишек төбе Алла гөлләр чәчәкләргә күңеләчәк. Йылдыз апаның сиңа бүләге бар. Ясминә, Йылдыз апаның сиңа бик шәп бүләге бар. Тамашачылар сиңа алкышлар бүләк итә. Ясминә Мәткәримова. Бик зур рәхмәт сиңа, Ясминә. Кадерле дуслар, бүген кич буе без тәмле, татлы сүзләр турында сөйләшәбез. Тагын бер татлы сүз бар. Ул да булса тынычлык. Бүгенге көндә, бүгенге вазгыятьтә әлеге сүз аеруча кадерле һәм яңа яктан ачылды кебек, шулай бит. Инде илебездә, дөньябызда барган шушы аңлашылмаучанлыклар, шушы сугышлар тукталсын иде тизрәк. Киткән егетләребез исән-имин әйләнеп кайтсыннар. Балаларыбыз әтиле, ә инде хатыннар ирле булып яшәсеннәр иде. Тынычлык булсын иде. Бу хакта шигырьдә тыңлап китик әле. Ул сезнең, безнең теләкләр белән аваздаш. Казанның 184-нче мәктәп укучысы Амелия Ямалиева
Сугышларсыз бер көн дигән шигырь укый. Әйдә, Ләйлә, рәхим ит. Юлдаш Шәрәпова сугышларсыз бер көн. Бик тырышса һәркем, бик теләсә һәркем, сугышларсыз бер көн. Яшәп булыр бәлкем. Дөнья килеп аңга барлык ил җиһанда. Кан коелмас ул көн, җан коелмас ул көн. Бәхет канатында эшеп йөрер һәркем. Елмаер нәниләр, еламас әниләр. Кояш көлеп карар безгә тыныч күктән. Һәм әйтер кешелек хаклыкка төшенеп. Сугышсыз яшәргә кирәк булган күптән. Шул чакта уйласа булай дип һәркем. Сугышсыз тынычта узар безнең һәркем. Аннан кан коймый узар тыныч бер ай. Бар җиһан сөенер җиткәндәй Гөлнемай. Һәм әйтер кешелек дәһшәтле сугышны исенә төшереп. Тыныч узды бер ай. Рәхәт икән булай. Аннан сугышсыз яшәп булыр бер ел. Аннары бер гасыр. Сугыш атлы эффект, сугыш дигән зәхмәт безнең җиребездән бөтенләйгә качар. Ә кешелек шул чак тынычлык томыннан тәүге бөтен ачар. Әйе, шулай булыр, мин ихлас ышанам. Бүген көтөрмдә килергә ышанган. Сугышның афәтен барыбыз аңлыйбыз. Җир шары бер генә югалта алмыйбыз. Тик башта ялларсыз, атуларсыз, улга кыра алмый, һәҗүмнәргә бармый. Яшып карык бер көн, бары бер генә көн. Biz barımız da şanımız sonuç afeti bizden biter Allah'ırsa. Konuştukta yaşar gelsin. Aliyye Yamaliyev'in alkışlar. Rahmet bana. Min Qazan şəhəri 137-ci orta məktəbdə tatar dili həm ədəbiyyat oxuyucusu Yıldız bilan biz bik yaxşı etib xizmətləşib gedəmiz. Min anım bugün icad keçəsində tağında zor oңышlarga erişiyorum dilim. İsənlik, sağlıq bilan tağında icad Bik zor rəhmət. Həzir biz səhnəmiz türünə Qazan şəhərinin Abdulla Aliş ismindəki 20-ci gimnaziya oxuşularını çağırırız. Zəlinə Sirajiyeva, biridəmi? Əydəgiz əli, rəhim itigiz. Zəlinənin qolunda Quray da var. Quray onları da iştirgə nasib bulur axırı. Alqışlar bilən qarşılıq. Əliyyik qızlarımızla. Babaylardan qalğan mumlar. Yıldız Şərəpov sizləri Quray. Babaylardan qalğan mumlar saqlanğan bu Qurayda. Уйный белгән кеше өчен Quray. Burşulma. Әйдә яңадан сөйлисеңме? Уйныйсың һәм. Әйдә без уйнауга да бик риза, рәхим. Zəlinə Sirajiyeva. Hazırda səhnədə turnaşılan 20-ci gimnaziya oxucusu Rüstəm Sirajiyevni çağırırıq. Rüstəm, əйдә, рәхим ит. Yıldız Şərəpov sözləri qorxunuş uy. İnternetqa kirsək də biz ya oyun oynasaq da tışqanны ışqındırmıybız. Püs-püsi bulmasaq da ілік тышқанларını тұтқан ұңған пісілер гіне. Әхәзір тышқанны тұта, әммә кішілер міне. Ұлысы да, кішісі де шул тышқанға тұтынған. Көзлер экранға төбәлген, китап қына ұнытылған. Кіші тышқан тұтып қына китапларını ұнытса, ғажап түгіл, бір күн аңа, ентәз бір қайрық шықсан. Rüstəm Sirajiyev, biz də rəhmət etsin.
Кадерле дуслар, 20-нче гимназия балалары шигырь укып, курайда гына уйнап калмыйлар, әле алар бик шәп итеп бийләр дә. Карыйбызмы алар башкаруында бию? Әйдәгез алкышлар белән каршы алыйк сезләрне. Hörmətli dostlar, Abdulla Aliş ismindəgi 20-нче гимназияда менә шундый биекчеле, курайда уйнаучы, шигырь яратучы, милләтебезне, телебезне, динебезне саклаучы, зурлаучы балалар тәрбияләнә. Әлеге балаларның тәрбиячесе, гимназияның директоры инде һәр барчабызга да таныш кеше. Хөрмәтле Рәхимә ханым, рәхим итегез сәхнәбез түренә. 20-нче гимназия директоры Казан шәһәренең Аккалпак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Рәхимә Арыслановага сүз. Рәхмәт. Хәерле кич. Күктә генә түгел, җирдә кабыналар йолдызлар. Бүген безнең арабызда шундый якты йолдыз бар. Гади генә йолдыз түгел, шагыйрь, каләм иясе, иҗатына сокланып килә башны иясе. Төннәрен генә түгел ул, балкып яна көндез дә, шигырьләрен генә түгел, яратабыз үзен дә. Йолдызлардай балкып йолдыз, җитсәң иде йөзгә дә, гаиләңә генә түгел, син бит кирәк безгә дә. Һәм ул журналист, шагыйрә, Абдулла Алиш премиясе буларак, күп балалы әни буларак кына безгә кирәк түгел. Ул әле бөтен дөнья татар хатын-кызларының Ак Калфак иҗтимагый оешмасының Казан бүлеге активы буларак та безгә бик кирәк. Активлар басыгыз әле. Монда безнең Зөләйха ханым, Зөлфия Шәяхмәтовна, Мондарейсен Мансуровна, Әлфия Вахитовна, я булгабыз әле менә Ак Калфак Рәмзия ханым, барысы да сезне ихтирам итеп монда котларга килдек. Әлбәттә, рәхмәт хаты өстәлдә калган инде. Бу тагын бер кат күчмә утырыш кысаларында ул безнең айга бер була, без ала бирсә аны тапшырырбыз. Ә инде балалар язучысы баллы ярата. Шуңа күрә менә бу баллы күчтәнәчләрне тәмләп үз гаиләгез белән инде матур чәй табыны артында эчәрсез дип калабыз. Котлыйбыз!
Рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт ханым, фортепиано өстенә генә куегыз, зинһар өчен. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә күчтәнәчләрегез, җылы сүзләрегез өчен. Кадерле дуслар, безнең кичәбезне җыр дәвам итә. Сәхнәбез түрендә генә түгел, халкыбыз күңелендә дә кабынып, балкырга җыенучы яшь җырчыбыз Таңсылу Мостафинаны каршы алыйк әле. Рәхмәт итегез, Таңсылу.